Июль айының 7-ші кеші хайырлы булсын, исәнмесез, эфирда Саба докуннары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясында бүгін мен Райля Галявина эшлейм. Иңелек шығарылышыбыздың мөһим темалары турында кыскача. Авыл хуҗалыгында тирлек азыгы әзерләү компаниясы тулы көчендә. Бөртеклеләрне дә сенажга сала башладылар. Сәламәтлек милли проекты кысаларында арташлылар да фаплы булачак. Жәй сабан туйлар чыры, сабалылар Ныкрат аланында яшаучылар белән бергә милли бәйрәмебездә күңел ачты. Хәзер барсы турында да тулырак, бар көчне сенаж салуга. Юлбат хуҗалыгы предприятиесенең уртасаба бригадасында күп еллыклар артыннан бөртекле культураларны да сенажга сала башладылар. Хуҗалык эшчәннәре вакытны кулдан ычкындырмаска тырышып, сыйфатлы азык әзерләү өчен бар мөмкинлекләрне эшкә җигәләр. Урыннан без әзерләгән хәбәр. Урта сабанның 60 гектарлы бу басуында борчак сенажга дип игелә. Ул инде тамам өлгергән, җимшәннәре тулган. Сабаклары да саргайып, азык басысы әзерләү өчен бик вакытлы гына. Җитәкчеләре Ленар Саматов агроном эшендә алып барганлыктан ул хакта белеп бәян итә. Борчакны алар ура баралар, суга баралар. Сабак кипкән, сусыл түгел, димәк курыкмыйча сенажга салырга була. Уртача дымлылык 55-60% тәшкил итә. Шул үзебезнең сенаж чокырларына ташыйбыз. Техникалар көчле, туктаусыз эшне дәвам итәбез. Яңгырларга килгәндә инде бу ел үзегез күреп торасыз, урын-урыны белән яңгырлар явып китте, җитәрлек булмады. Шул бу ел үләннәрнең, күп еллык үләннәрнең, бер еллык үләннәрнең сенажный массалары артык куанырлык түгел, шуңа күрә борчак культурасындагы сенажга салып кую вариантын эшлибез. Басуда техника гөрелтесе 1 минутка да тукталып тормый. Ургыч артына утырган Азат Вәлиев борчакны пакосларга салып бара. Масса турында зорлана торган түгел, елына күрә яхшылар исәбендә. Яңгырлар бу якларда яздан бирле ныгытып яумаган. Комбайн иярләүче Айрат Галимуллин да 28 ел хезмәт тәҗрибәсендә елларның күп төрлесен күргәнгә әлегә шөкер итәргә кирәк ди. Яз иртә килде инде, шәшү белән кирип киттек. Яңгырлар шәшү барды, яңгырлар яумады бердәген. Һаман да ява, төрле җирдә ява, бер җирдә яумый. Төрле шәүсәйн ниләр, игеннәр, пешәннәр. Уртача инде бу ел, 11нче ел. Кырылык елны түгел шикелле әйбәтләр инде. Бу елны бернәрсә юк. Айрат Галимуллин Саба җәмгыятенең алдынгы механизаторы, ел сайын Кырбатыры исемен лаеклы яулап килә. Шул хезмәтләрен исәпкә алып, атказанган механизатор исемен дә бирәләр үзенә. Аның кыр эшләре сезонында бер үзенә 3 техника, шәшү сезонында тракторда эшләсә, азык әзерләгәндә шушы комбайнына утыра. Ә уракта бөртеклеләр җыя торган айрым комбайны бар. Язын үзе җиргә күмгән орлыкларны уңыш итеп җыеп алу иң күңеллесе аның өчен. Шуңа уракны дулкынланып көтә. Шушы булган шәшкән игеннәрне исән-сау җыйнап алырга инде вакытында яңгырлар явып алсын, күпме шәшми игеннән җыеп алырга кирәк. Шул минем бөтен нәрсә. Комбайн астыннан сенажына КАМАЗ машиналары чокырга ташый. Альфред Галявин, Тимур Ахунов, Илнар Мәрдәновлар берсен-берсе алыштырып басу чокыр арасында йөреп торалар. Борчак мәйданнарында пакослар калын, яшел масса шуңа авырга да туры килә. Бер рейста 9 тонна ярым, 10 тонна да килә ди Илнар Мәрдәнов. Моңарчы күрше республика Мариялдан пешән ташыдык. Рулонны Хәзер бүгеннән инде борчактан сенаж салабыз. Көненә где-то 12-15 шамасы рейслап чыгарга тиеш дип уйлыйбыз. Комбайн өлгерә, КАМАЗ гел йөреп торабыз. Техникалар йөреп торсын, һава торышлары әйбәт булсын. Хәзер тиздән уборкалар килеп җитә, шуңа бик яхшы настроенияләр белән грәбез инде берсе.
Эш белән ашау бер вакытта да алдатмый. Кыр кухнясын Ильяс Сәлимгәрәев соңартмый китереп җиткерә. Төшке аш сәгать көндезге 11-дә, икенче әбәт төштән соң 3-тә. Беренчегә кайнар аш, икенчегә буламык, тукмаш, ботка, кәтлит, ит кебек туклыклы ризыкларны ашханәдә әзерләп җибәрәләр. Тәмләп ашап, рәхмәтләрен әйтеп, егетләр озак тоткарлык ясамый, кабат руль артына утыралар. Аларны чокырдагы эш ашыктыра. Кайткан яшелмасыны авыр техникаларда Данил Мөхәммәдиев белән Рөстәм Нигъмәтҗановлар топтатып, тыгызлап торалар. Бер үк вакытта 40 гектарлы басуда да арышны синажга йыгалар. Аннан кайткан арышны да борчак белән чокырга катнаштырып салалар. Алай иткәндә файдалы үзлекләр күбрәк саклана, ди җитәкче Ленар Саматов. Хуҗалыкның 3 синаж чокыры бар. Аның берсе 2000 тонна, икесе 3000 тонна сыйдырышлы. Әле узган елдан калган силос запаслары да шактый. Безнең барлыгы 1200 терлек бар. Бер шартлы терлеккә хәзерге вакытта 12 центнер азык әзерләнде. Ел дәвамында аны күп әзерләргә кирәк. Ел дәвамында минимум 35, но план буенча Алла берсә 40 бер шартлы терлеккә 40-тан арттырырга. Куелган максатларны тормышка ашыруда җир ананың кодрәтенә таянырга кала. Яңгырлар белән дым булмаганда азык запасы туплау хуҗалыкларны авырлыклар каршында калдыра. Әлегә корылык куркынычы саклана. 2023 елның 9 июлендә Үзбәкстан Республикасында президент сайлаулары үткәреләчәк. Шул уңайдан Татарстанда яшәүче Үзбәкстан гражданнарына да үз илләренең президенты вазифасына кандидатлар өчен алдан тавыш бирү мөмкинлеге тудырылды. Алдан тавыш бирүдә Саба һәм Теләче районнарында яшәүче үзбәкләр дә катнашты. Алар өчен район мәдәният йортында сайлау участогы оештырылды. Саба район мәдәният йортында оештырылган сайлау участогына тавыш бирү өчен Саба районыннан 43, Теләчедән 32 Үзбәкстан гражданы килде. Районыбызның Олы Кибеше авыл җирлегендә Үзбәкстаннан килгән 8 кеше яши һәм эшли. Шуларның берсе Сәрвәр Сафарбаев аз гына вакыт эчендә менә дигән итеп татарча сөйләшергә дә өйрәнгән. Bizimizde hazır prezident sayılıyor olan bizde emin şunda özünçümüzde hazır prezident sayılığına geldi. Hazır sayılan prezidentimiz mesela taşlarını koşular tabii şu prezident sayılıyor. Теләче районының Җири авыл җирлегендә Үзбәкстанның Хорезм өлкәсеннән килгән 25-тән артык үзбәк яши. Президент сайлауга авыл советimiz наил алып килде. 26 кеше яшимез жюри, старый жюри территориясына карашлы авылларда. Монда яшь балалар да бар. Сайлауга 18 яшьтан узган бүтән кеше монда президент сайлауына сайлау өчен катнашырга килдек. Президентimiz өчен аваз бирәргә, тавыш бирәргә. Birinci növbətdə prezidentimiz mında kiləgə rüxsət vergən üçün Allah'ın rəhmətləri olsun. Mında Rusiya prezidentigə də bizlə münasibət kelib, mında işləb işimizə rüxsət vergən üçün bik zor rəhmətlimiz. Иң беренче булып үз тавышын Теләче районы Ырым-Ширма авылында яшәүче Сәлимә Авазова бирде. Үзбәкстанның Казандагы генераль консуллыгының беренче секретаре Азизбек Разаков сүзләренчә, вакытыннан алда тавыш бирү Татарстанда 28 июньнән 5 июльгә кадәр барды. В настоящее время мы осуществляем свою деятельность на территории Сабитского района Республики Татарстан, где ожидается примерно более 70 участий наших граждан. В этой связи хотел выразить слова признательности администрации Сабитского района, а также правительству Татарстана за организацию такой встречи и предоставление возможности нашим граждан по использованию своих конституционных прав, то есть участие в политическом событии Узбекистана и выборе своего главы государства. В настоящее время организационный вопрос решен на все на высоком уровне. Очень в этой связи еще раз слова признательности именно Узбекистана в целом и Генерального консульства Республики Узбекистан. Татарстандагы Үзбәкстан гражданнары өчен вакытыннан алда президент
узган сайлауларында катнашу өчен бүтән шартлар тудырылды һәм алар тыныч, имин үтте. Сәламәтлек милли проекты кысаларында районыбыз авылларында модульле фельдшер-акушерлык пунктлары сафка бастырылып, авыл халкына сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтелә. Тагын шундый бер пункт тиздән Улы Арташ авылында да үз ишекләрен ачар дип көтелә. Улы Арташ авылында яшәүчеләр беренче медицина ярдәме алыр өчен бүген авылның нәкъ үзәгендә мәдәният йортында урнашкан 2 бүлмәле шушы фельдшер-акушерлык пунктына йөри. Янәшәсендә генә мәктәп һәм балалар бакчасы да бар. 2013 елдан авыл кешесен Гөлназ Гасимуллина дәвалый. Үзен дә бик яраталар. Урыннарга чыгып эшләү өчен 2 ел элек аңа машина да биргәннәр. Авыл халкын бик яратам. Алар белән дус тату мөгамәләдә яшибез, бер-беребезгә ярдәм итеп. Бу фабинде безнең монда комплексный, монда без барыбызда бергә, бер-беребез белән аралашып, бер-беребезгә ярдәм итеп эшләдек инде моңарчы. Хәзерге көндә инде менә безгә яңа фаб төзеп яталар. Монда инде безнең тарырак инде авыртулар килгәндә дәгән безнең менә монда көтү урыннары булмады инде менә шушы 2 бүлмә генә инде безнең авыртулар килгәндә берсен-берсе күреп, берсен-берсе авыртуларын сөйләгәндә тыңлап утырырга мәҗбүр булалар иде инде. Күп кенә авыртучыларның бит инде үзләренең ширләрен кешегә белдерәселәр дә килми, аерым гына минем белән аралашасылар килә инде, күп серләрен инде. Менә шуңа күрә инде мин инде җитәкчеләргә бик рәхмәтлемен. Улы Арташ фельдшер-акушерлык пунктына безнең 307 кеше каралган. Безнең инде яңа туган балалар 1 яшькә хәтле 4 бала бар, 18 яшькә хәтле 55 бала бар. Шулай ук безнең әле бик табышы хатыннарыбыз да бар, көтелә, Алла бирсә. Дисатка безнең 16 бала йөри бүгенге көндә, һәм шулай ук мәктәптә 44 бала белем ала. Авыл халкы инде күбрәк давление белән, гипертонический болезни белән мөрәҗәгать итә инде авылда. Шулай ук бүгенге көндә сахарный диабет, шикәр авыртулары күбәйде. Бу коронавирустан соң бигрәк тә андый авыртулар ешрак һәм күбрәк очрый. Онкологиялардагы артты. Ирак Минзәлә якларыннан килен булып килгән һәм инде озак еллар шушы авылда гомер итүче Кәүсәрия апа фельдшер янына еш килә. Авырганда гына түгел, гел чыгып йөреп булмагач, дарулар алып кайтырга да әйтергә туры килә Гөлназга ди ул. Кан басымы белән интегәм инде мин, йөрәктә ишемический болезнь диләр инде. Шушында Гөлназның пунктка килгәнен карап кына торам инде. 8нче яртларда килә, ул артыннан керәм. Дарулар сорыйм булмаганына заказ бирәм инде. Аяклар да авырта, аякларга мазлар кайтартам. Кан басымы даруларын алып кайтып бирә, бүтән анализларын алып китә. Диспансеризациядә да бик булыша инде. Чыгып эшен бетереп кайттым, анда да фельдшерларга да бит инде эшләргә кирәк. Без задержка ясарга тиеш түгел бит инде аларга, шулай ук. Без бик риза Гөлназның эшләвеннән. Ягымлы, ачык, нәрсә заказ бирсәң шуны алып кайтып бирә. Киңәшләрен бирә, өйгә чакырсак өйгә килә. Бик Аллага шөкер. Исән саугына эшләсен, семьясында бәхетле булсын, сәламәт булсыннар үзләре дә. Әби-шәбиләрне генә терелтү белән түгел әле, һәркемнең семьясы да сау сәламәт булсын. Балаларының игелеген күреп исән сау яшәсеннәр тигезлекләре белән. Хәзерге пунктта халыкны кабул итәр өчен бүтән шартлар тудырылса да, заман яңалыкны һәм тагын да уңай мөмкинлекләрне таләп итә. Һәм сәламәтлек милли проекты кысаларында сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләү программасы нигезендә авылда яңа фельдшер-акушерлык пункты төзелә. Ул да нәкъ менә үзәктә урнашкан. Бүген биредә инде күп эш калмаган. Газ тоташтыру, интернет үткәрү, җиһазлар урнаштыру кебек һәм территориядә вак-төяк эшләрне башкарасы бар. Урамнан ук уңайлыклар башлана. Коляска белән хәрәкәт итүчеләр өчен уңайлы мөхит юл эшләнгән, керү юлында эскәмия куелган. Инде эшенә үтсәк, биредә кабул итү бүлмәсе дә, процедуралар үткәрү бүлмәсе дә, пациентларга көтеп утыру урыны да аерым булачак. Санузел шелтәре дә уңайлы итеп эшләнгән, камерада урнаштырылган. Ә иң куанычлысы яңа җиһазлар. Яңа фапта инде менә бик матур, барысы дагы яңа мебельләр бик күп кайтарылды, яңа оборудованиелар, аппаратлар бик күп кайтты. Яңа да эшләүдә күңеллерәк инде, аннан соң эшнең сыйфаты да әйбәтрәк булачак инде, Алла бирсә.
Tağda tırışırırak işlisi bulayın da bu yana FAP'a küşkeş. Biz tağı yana EKG aparatı kütəbiz. Ol indi bizning uylarga barıp qarau mümkinligini arttıracaq. Ağırtular yanında, yatışı vanneler yanına indi uylarga barıp qaryalaşaq biz. Bizning eski FAP'da indi EKG bizning kompüterga kilip kine yasata alalar iyem. Bu bizge indi işte tağıdağın yanaraq zor mümkinlikler aşaşağında olabilsem. Felçerning ishi ko'p qirla o'zine birkitilgan avrularni qaraudan tish ularni yo'lda bo'luvchi xizmatdoshlarini da alıştıra, jamoat ishlarini olib bora. Punktni statutuda onun üstünde. Balalarga vaqtında прививкалар ясыйбыз, улларга даган педикулезга караулар үткәреп торабыз инде ай сайын. Һәм мәктәпкә, дисатка, клубка безнең төрле мероприятияларга чакыралар инде, аларда аңлату эшләре, профилактика алып барабыз. Шулай итеп, бергә күңел итеп яшибез. Медицина объекты Qozon шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Строй Сити җәмгыяте төзүчеләре тарафыннан эшләнә һәм бу бина районда 17-нчесе. Эшне сентябрь аенда төгәлләү планлаштырылган. Чыгарылыш кичәсе балачак белән саубулашу улы юлга беренче адым ясау мизгеле ул. Шәршәмбе көнне районыбыз мәктәпләренең 9-нчы сыйныфын тамамлаган укучылар да зур сынауларны үтеп, кулларына аттестатлар алды. Ямлы саба яр буе җырмонга яшьләрнең шат авазларына күмелде. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Туган мәктәп, туган нигез кебек Işraştırır bizni tağında, eğlenede güller, tırmış yaktı, bayram hisi bugün küngülde. Yemli Saba yar boyu bıyıl 9-nчы sınıfını tamamlagan 376 okuşunu üzüne jidi. Bolalarının bir ülüşü okuların bütün bilim uşaqlarında devam iteşegin küzle tutup, mındı şara 9'lar için eli birinci tapkır uzdırıla. Gül bişli bilgilerine gine okup, kızıl attestatqa layık bulgan okuşular ayrım hürmetlendi. Rayon başlığı kulundan attestatlar aldı. Şunday okuşularının birisi İzmə Urta Məktəbindən Azaliya Miftahova okuğun 10-nчы sınıfta devam edip, gelecekte jurnalist bulurga xiyallana. Attestat alу үшін бек тырыш, мақсатыңа ереше тұрған оқушы бара керек, бек түзінде болура керек. 4-нчы сыйныфтан бирле мин татар телен олимпиадаларда бек теләп катнашам. Быел татар әдәбиятыннан да олимпиадада катнаштым. Республика күләмендә дә, район күләмендә дә бик зур җиңүләргә ия булам. Халыкара олимпиадада катнаштым узган елдан. Анда да зур үрләргә ия булдым. Шулай төрле фәнни гамәли конференцияларда катнашам, иҗади конкурсларда бик тәтләп катнашам. Беренчедән инде әтиәнемнең өлеше бик зур. Икенчедән класс җитәкче Милвира Тәлгатовна. Өченчедән инде минем татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гөлнара Әхмәтовна. Һәм дә инде бөтен мәктәп коллективы. Кызыл аттестатка ия булган 53 укучы арасында Соба гимназиясы укучысы Лиана Галимҗанова да бар. Кыз төрле конкурс, олимпиадаларда катнашып, призлы урыннар яулаган. Мин республика күләмендә общество знаниядан призер булдым. Ел буе тырышып укыдым. Һәм менә минем нәтиҗәм кызыл аттестат. Укуымны 10-нчы сыйныфта дәвам итәм. Һөнәрне сайламадым әле, һаман уйлыйм. Балалар күңеленә билим ырлыкларын салып, аларга һәр даим ярдәм итеп торган укытучылары шәкертләренең уңышлары белән хаклы рәвештә горурлана. Соба гимназиясы укучыларының да нәтиҗәләре сөендерде ди укыту эшләре буенча директор урынбасары Фәридә Сунгатуллина. Димәк, алар барлык фәннәрдән дәген гел югары баллар җыеп, бишлеләр алып, ел дәврендә, 9 ел дәврендә матур иттереп тырышып укыдылар. Әле шул рәттән мин аларны олимпиадада катнашучы һәм җиңүчеләр дип тә әйтеп китәсем килә. Шушы укучыларның нәтиҗәләре бик югары, без алар белән бик тә горурланабыз. Гимназиябызга кире укуларын дәвам итәргә әйләнеп килүчеләр дә булыр дип уйлап калабыз. Алар 40-тан артыр дип уйлап торабыз. Яртысы. Район буенча да нәтиҗәләр шатланырлык. 9-нчы сыйныфны тәмамлаучыларның йомгаклары уртача республика күрсәткеченнән югары. Бу уңышлар укучылар, укытучылар һәм әтиәниләрнең уртак тырышлыгы дип билгеләп үтте тантанада катнашкан район җитәкчесе. Әтиәниләргә яңадан бик зур рәхмәт. Укытучыларга, укучылар инде сез безнең киләчәгебез. Бәйрәм белән сезне бөтенегезне дә. Сез булдырасыз.
Türlü bәйгеләрдә, спорт өлкәсендә җиңү яулап, үзләрен күрсәтүче 40 укучы сәхнәгә күтәрелеп, район башлыгы кулыннан котлау хатлары, бүләкләр алды. Алар арасында Икшермә кадет мәктәп-интернатыннан Илнар Әхмәтханов та бар. Минем малай Икшермә кадет мәктәбен тәмамлады, 9-нчы сыйныфны. Мин аның белән бик гурланам. Ул бүген рәхмәт хаты алды. Мәктәпне бик ярата. Bu yıl Olimpiyada prizor победитель buldu fizika fənindən. Укучыларны тәбрикләргә сәхнәгә район мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров күтәрелде. Ул актив укучыларга грамоталар тапшырды һәм бик мөһим яңалык җиткерде. Киләсе уку елында Сәләтле балалар мәктәбенең 10-11 сыйныфында белем алучылар шәхси план нигезендә укыячак. Имтиханнарга әзерлек тә бик көчле булыр дип көтелә. Кемнәр авыллардан килергә теләсәләр, быелгы елда Тулай торак эшләнеп бетеп килә, ул бу айда тапшырылачак. Монда инде условиялар бик әйбәт, комфортабельный дип әйтик. Бер бүлмәдә 2 укучы гына торачак, дәрес әзерләү урыннары, шушы бүлмәнең аерым туалеты, душевое. Булар бөтенесе дә уңай итеп эшләнә. Әгәр дә килергә теләүчеләр булса, авылдан килүчеләргә дә менә шундый мөмкинлекләр ачыла. Тантаналы өлештән соң кичәдә катнашучылар Рафис Калимуллинның музыкаль композицияларын тамаша кылып ял итте. Сәләт аланы Собада республика районнарыннан җыелган сәләтле яшьләрне ял итәргә районыбыз үзенә җыйды. Алар аграр көллияттә яшәп, җәйнең иң матур көннәрен файдалы да, нәтиҗәле дә итәчәкләр. Лагерны ачу тантанасыннан безнең хәбәр. Ул көнне Собаның аграр көллияте клубы яшьләрнең шат авазыннан, дәртле биюләреннән гөр килеп торды. Әнә шулай баскан җирдән ут чыгаручы сәләт балалары Собаны үз кубызларында биетте. Алар нәкъ менә шушы аграр көллият базасында ялда итәләр. Аллага шөкер, бар да яхшы. Сәләт традициялары буенча кәефиярегез ничек дип сорасагыз, без бар да шәп, алда көлхи дип җавап бирүгә әзер. Менә бу лагерьнең башка еллардан аермалы буларак нинди якларын әйтеп үтәр идегез? Быелгы смена безнең юбилей сменасы булып эшләнә. 20нче ел инде Сәләт Соба сменасы үткәрелә. Шуңа күрә бу инде иң зур аерма булып торады. Нинди балалар ял итә монда? Кемнәр ял итә? Безнең сменада Соба районының иң талантлы, иң шәп, иң акыллы, иң сәләтле балалары җыелган һәм шулай республика балалары да бар. Менә бу лагерь ничәнче смена һәм 3нче сменагызда буламы? Сәләт Соба, ул бит инде сәләт сменасы буларак килә. Ул безнең елга бер тапкыр гына үткәрелә инде. Булай бу базада әлбәттә сменалар тагын булачак. Соба сәләт аланы республиканың төрле районнарыннан һәм Башкортстан республикасыннан килүчеләрне дә берләштерә. Димәк, сәләтнең географиясы үсә, киңәя бара. Лагерь ачылышына Соба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов, сәләткә нигез салучы Җәүдәт Сөләйманов, Соба муниципаль районының мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров, аграр көллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов һәм башка рәсми затлар килгән иде. Һәр вакытны киләчәк буын турында уйлый, сезнең турында. Һәм инде менә шушындай уңайлыклар сезгә бирелә, сез инде дөрес итеп аны кулланырга тиеш. Шул вакытта инде безнең игълан ителгән дәүләтебезнең елы ул укытучылар һәм инде һөнәрчеләр дөрестән дә безнең birinci укытучыларыбыз Вадиевичтің, birinci adımlarımız, birinci harflerimiz. Hem indi devam ediyor bizim balalar bakışasının mektepte
Hem indi менә шундайларда үзара берегезгә берегез белем биреп, тәрбия биреп, берләшү ул зур эшләр дип кирәк. Аннары сүзне сәләткә нигез салучы Җәүдәт Сөләйманов алды. Ул биредә ял итүче балаларга яхшы кәеф, күтәренке күңел, матур очрашулар, бәхетле мизгелләр теләде. Сабада ял итүче балалар лагерьнең соңгы 5 көнен биләрдә үткәрәчәкләр. Сәләтнең Саба аланы балалары анда да үзләренең һөнәрләрен күрсәтерләр. Саба данын нык яклап чыгарлар. Дәвам итәбез. 1 июль көнне Сабада Автоледи 2023 бәйгесе уздырылды. Быел 14 гүзәл зат бәйгедә катнашырга теләк белдерә. Шарадан әзерләгән сюжетка күз салыйк. Саба районында автоледи ярышлары 20 елдан артык үткәрелеп килә. Һәр ел сайын анда катнашырга теләк белдерүчеләр саны арта тора. Узган шимбәдә 14 гүзәл затыбыз Аргамак картодромына җыелды. Үз теләкләре белән, үз машиналарына утырып, үзара ярышырга килгән кызлар арасында 4-5 ел рәттән катнашучылар да бар. Иң элек алар теоретик белемнәрне аграр көллият базасында тапшырдылар. Аннары махсус фигуралар ясалган мәйданга килделәр. Безнең гүзәл затларыбыз мондай ярышларны бик тә яраталар. Алар монда фикерләшәләр, дуслашалар дип сөйли безгә юл хәрәкәте дәүләт бюджет учреждениесенең Саба бүлеге начальнигы Гүзәл Яхфарова. Ярышлар башланганчы ЮХИДИ инспекторлары Илнур Насыбуллин, Фаил Мәҗитовлар барлык кагыйдәләрне аңлатып чыктылар. Һәм нәтиҗәләр дә озак көттермәде. Иң оста машина йөртүчеләр ачыкланды. 1-нче урында Рузилә Рахимуллина, 2-нче урында Ризалә Фазылҗанова, 3-нче урында Шулпан Вахитова. Бүләкләрне Саба районы эчке эшләр бүлегенең ГАИ начальнигы Марат Гаязов тапшырды. Ярышларда катнашучылар берсе дә бүләксез калмады. Ә җиңүче Рузилә Рахимуллина Казанда республика күләмендә үткәреләчәк ярышларда август айында катнаша. Бөтен дөнья буйлап Сабан туйлары атлый. Ул татарлар яши торган барлык кыйткаларда да диярлек уза. Милли бәйрәмебезнең даны елдан-ел еракларга тарала. Гомер-гомергә Сабан туй бәйрәмебез шулай дәрәҗәле булып калсын иде. 1 июль көнне Киров өлкәсенең Нократ Оланы шәһәрендә дә Саба районы ярдәме белән Сабан туйы узды. Сабан туйы хезмәт туйы, шатлык һәм бәхет туйы дип җырлана җырларда. Дөрестән дә, Сабан туйы кайда, кайчан гына үткәрелүенә дә карамастан, ул бәхет туйы. Саба муниципаль районы менә ничә еллардан бирле инде Киров өлкәсенең Нократ аланында Сабан туйлары үткәреп килә. Бу матур традициягә тугрылыклы булып, быел да 1 июль көнне Нократ аланына бәйрәм үткәрергә бардык. Шәһәр уртасындагы спорт мәйданы бәйрәмчә бизәлгән. Капка төбеннән үк сәүдәрәтләре тезелеп киткән. Сату алу урыны Сабан туйының иң кызган, күңелле урыны. Ә инде һаман эшкәрәк кергән саен, анда Сабан туйы сәхнәсенә якынлашасың. Биредә урыс, татар, удмурт, мари халыклары, ансамбльләре, төрле бию коллективлары чыгыш ясарга чират тора. Сабан туйы башлануын хәбәр итеп, алып баручылар сәхнәгә чыкты. Бәйрәмгә килгән халыкка җитәкчеләр тарафыннан иң җылы, матур теләкләр әйтелде. Хөрмәтле дуслар, ватандашлар, рөхсәт сез өчен күңелдән тәбрикләргә безнең милли бәйрәмебез Сабан туйы белән район исеменнән һәм шәхсән үземнең исеменнән. Безнең гореф-гадәтләрне саклау һәм инде киләчәк буыннарга безнең гореф-гадәтләрне күрсәтү, өйрәтү шушы Сабан туйларыбызда һәм инде беребезне-беребез зур хөрмәтләү. Киләчәктә дә сезгә, бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, берегезне-берегез хөрмәтләп, шулай Сабан туйда шырашкан кебек көндә шырашып, матур итеп яшәргә язсын. Бөтенегезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Бәйрәм белән сезне. Мәйданда уеннар бара. Авыш кулга тирәсендә халык мәш килә. Бигрәк тә бала чага ярата бу төр уенны. Капчык сугышы ул борын-борыннан килгән уен.
ир егетләрнең көчле, зирәк булуларын ачыклый торган уен ул. Туйның мәйданы, Сабантуй бәйрәме, җырлык бик әйдәле, көне буе гөрләп торсын Сабантуйның мәйданы. Который не первый год уже нам оказывает содействие, то есть эти вот сцены, вот ваши ребятки, ваши батыры, это очень здорово, мы рады, что вы у нас есть. Одно время как-то меняли, вот уже, по-моему, второй год вы у нас как бы являетесь нашими помощниками. Дай Бог, чтобы все у нас так и оставалось, и каждый год вы были нашими друзьями, помощниками, мы с вами праздновали веселый этот праздник Сабантуй. Сабантуйны үткәрү өчен эшмәкәрләр дә бик зур булышлык итә икән. Мы, как предприниматели, стараемся помочь, провести, то есть спонсорскую помощь сделаем. Это национальный праздник и мусульман, и русских, и марийцев, и удмуртов. Большое спасибо организаторам за то, что все это они так организовали, ну и нам, предпринимателям. Сабантуй мәйданын сабалылар гөрләтә. Монда безне халык инде бик теләп каршы ала, чөнки алар безгә терәлеп торучы республика булсалар да, терәлеп торсалар да, алар татар теленә, моңга безнең татар моңына сусап яшиләр. Һәм инде яңалыкларга килгәндә без бу ел күбрәк алып килергә тырыштык. Мастер-класслар безнең 6 ноктада милли орнаментлар белән кулланып ясалган төрле мастер-класслар алып килдек. Ягъни шәһәр халкын үзебезнең милли традицияларны кулланып, орнаментларны кулланып, төрле әйберләр эшләргә дә өйрәтәчәкбез бүген. Һәм шулай ук сату белән дә килдек. Милли алкалар, брошкалар дисезме, һәм инде үзебезнең соба кыймагыннан пешереп аларны авыз иттерергә андый сату белән дә килдек. Bütün dünya yeşillendi, yazgı şəşülər bitti. Bəyram etdik, bir yol etdik, Sabantuyları җитте. Sabantуй, синдә җәйнең бар яме. Сагынып көтеп алабыз, без бит сине яратабыз, син бит хезмәт бәйрәме. Сабантуй көрәштән башка узамыни. Акбиров Айнур и 4-й Шайхутдинов Данил. Опа, хороший бросок. Нократ аланында да бик күп көрәшчеләр бир алышты. Үз көрәшчеләре белән бергә Мамадыш, Саба, Кукмара, Балташ көрәшчеләре дә мәйданга чыкты. Ходай биргән яңгыр да көрәшчеләргә комачаулык итмәде. Сабантуй батыры булып Раил Сәләхетдинов калды. Ул тумышы белән Нократ аланы районыннан. Сабантуе әнә шулай гөрләп узып китте. Без алар белән тагын 1 елдан соң очрашырбыз дип саубуллаштык. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Алдагы ял көннәрегез нәтиҗәле узсын. Хәзергә сау булыгыз.